Хәзер спорт турында шушы көннәрдә мини-футбол уеннары буенча Соба районы чемпионаты җиңүчеләре ачыкланды. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйли. Кемдер сызгыра, кемдер баш киемен салып идәнгә ыргыта, кемдер йөрәген тота. Спортка бирелгәннәр үз командалары өчен әнә шулай җан аталардыр ул. Алай дисәң, без үзебез дә буларның шаһиты булып кайттык. 23 гыйнварда Соба муниципаль районында оешма учреждение предприятия авыл җирлекләре командалары арасында мини-футбол буенча район чемпионаты төгәлләнде. Район этабында ярышларда 21 команда катнашты һәм 200-дән артык спортчы чыгыш ясады. 10 команда Соба, 11 команда Шәмәрдән зонасыннан иде. Уеннарны күзәтергә спорт сөючеләр бик яратып һәм алар өчен җан атырга дип йөри. Спорт залының як-ягына җайлы гына итеп утыралар. Үз командалары уйнап бетергәнче, кем әйтмешләй, бер үлеп, 1000 терелә алар. Чемпионатның соңгы көнендә уеннар бигрәк тә кискен барды. 3-4 урыннар өчен районыбызның электр шелтәре һәм Яблаштау авыл җирлеге командалары уйнады. Электр шелтәре командасы узган елгы чемпионатта да 3-нче урында калган иде. Алар быел да үз позицияләрен бирмәделәр. Ә менә 1-2 урыннар өчен быел кабат шул ук командалар Шәмәрдәндәге Шылыпуымга һәм Килбәк авыл җирлеге командалары калды. Узган елгы төп өлешне без саклап калдык. Ләкин күбесенчә хәзер Токтар һәм Мәртин егетләре уйный. Бу команда тотрыклы булыр дип уйлыйсызмы алдагы елларда? Тормыш үзгәрә, һәркемнең төрле мәшәкатьләре барлыкка гаиләсе, эше дип әйтик. Шуңа күрә инде әлбәттә яңа буынны, яшь буынны тәрбияләү зарур. Бар егетләр, алардан әзерләнеп киләләр. Аларга, ягъни яшь буынга бу егетләр үрнәк булып торалар. Алга таба шәт иншаллах үзләренең тәҗрибәен аларга тапшырырлар дип уйлыйм. Нәтиҗәләргә килгәндә түбәндәгечә булды. 1-нче урында Шәмәрдәннең Шылыпуымга командасы, 2-нче урында Килбәк авыл җирлеге командасы, 3-нче урында районыбызның электр шелтәре командасы. Эшли башлаганнан бирле уйныйбыз. Шушы трудовой коллективлар арасында футболны бик эше елдан-ел яшьләр үсеп килә. Конкуренция зурая, һаман саен уйнарга уже интерес күбрәк, кызыграк. Без бик канәгатьле. Безнең Рәис Нургалиевич Головадагын поддерживать итеп тора. Шушындай заллар безгә ясый. Һаман саен ел саен күбәя. Менә хәзерге вакытта уже 3 зал. Бик зур рәхмәт аңа. Бик шәп капкачы икәнсез. Карап тордым. Ничек шулай оста булып була? Бер генә гол да кирмәде. Нәрсә дип әйтергә инде, бу кичкенәдән инде, Миха кичкенәдән капкада торам инде. Футболны бик күп тә уйныйм. Шы үземә кемдер талант ди, кемдер практика ди, ничек инде. Кемгә ничек булып чыга? Талант дик. Может быть, таланттардан. Җиңүчеләрне Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Мурат Ишниязов тәбрикләде. Ул аларга уеннарында зур уңышлар теләде һәм Шылыпуымга коллективына, Килдебәк авыл җирлеге һәм электр шелтәре командаларына дипломнар, акчалата бүләкләр тапшырды. Бу безнең чемпионат мини-футбол районда иң шундый көчле чемпионат, иң кызыклы чемпионат. Ник дисәк, монда безнең әле генә уйный торган шул предприятиедә уйный торган егетләребез, алар Казан чемпионатында Суперлигада катнашып киләләр. Аның берсен Ярулин Айрат әле үз заманында Россия чемпионатында катнашты, Высшая лигада катнашты. Бик шундый мастера ите кичле егетләр. Менә шушындый егетләр булганда, алар артыннан тагын да яшьләр тартыла, күреп торасыз. Килдебәк командасы, авыл гына команда булса да, бик матур финалда уен күрсәттеләр. Шушы матур уйный торган уенчылар артыннан калганнар тартыла. Шуның белән безнең мини-футбол чемпионаты бик кызыклы. Киләчәктә дә шулай ул тагын да кызыклы булыр дип ышанып калам.